Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы. Студияда Ләйсән Ханова, бүгінгі төп темалар. 30 меңгә кадәр хезмәт хакы түлиләр, әмма Чаллыда токарьлар, слесарьлар җитми. Мәшгульлек үзәге шәһәрдәшләргә тагын нинди вакансиялар тәкъдим итә? Бер полицейский куймыйлар. Бер җирдә юк, ни тигендә, ни монда юк. Эшләр бөтен машиналар нитеп. 15-нче мәктәп янында баланы машина бәрдерде. Бирдә юл кагыйдәләре үтәлми. Шәһәрдәшләр фаҗига булудан курка. Аллаһ Тәала укыган намазларыбызны, тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Изге Рамазан ае дәвам итә. Сөембикә мәчетендә таравих намазын укыдылар. Интервьюга мине чакырайдылар. Һәм сорауларга мин җавап биреп утыра идем. Ә монда киресенчә. Мин кунакка чакырам. Уфуклар киңәя, яңа тапшырулар эфирга чыга, кастинг оештырыла. Күңелдә күңелле үзгәрешләр. Чаллыда эшсезләр саны артмый. Бүгенге шәһәр мәшгульлек үзәгендә 2340 кеше исәптә тора. Республика буенча да эшсезләр саны кимүгә таба бара дип белгечләр. Ел дәвамында мәшгульлек үзәге аша Татарстанда 8000 кеше хезмәт урыны таба. Шәһәрдәшләр өчен үзәк тагын нинди вакансиялар тәкъдим итә, хәбәрчебез ачыклады. Бүген мәшгульлек үзәге шәһәрдәшләргә 3000-нән артык вакансия тәкъдим итә. Бу сан рәсми рәвештә эшсез дип саналучылардан да күбрәк. Оешмаларга һәрвакыттагыча эшче куллар җитми. Токарьлар, эритеп ябыштыручылар, слесарьларга эш табу иң җиңеле. Заработная плата различная, конечно. Хезмәт хаклары төрле. Кайберәүләр 7000-нән 30 меңгә кадәр, ә кайберәүләр токарьларга мисал өчен 8000-нән 50 меңгә кадәр акча түләргә әзер. Торак коммуналь өлкәдә эшләргә теләүчеләрне дә эшкә урнаштырып булыр дип өметләнәбез. Хезмәт хаклары да яхшы булырга тиеш. Мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итүчеләр белән психологлар эшли. Алар психологик ярдәм һәм социаль адаптация программалары буенча беренче тапкыр эшкә урнашучылар һәм озак эшләмичә торучыларга ярдәм күрсәтә. Гадәттә үзәктә җәен эш эзләүчеләр саны кими башлый дип белгечләр. Водителем или слесарем? Машина йөртүче яки слесарь һөнәрен эзлим. Элекеге эш урыннарыннан белешмә сорадылар. Хәзер шуны алып килергә кирәк. Ищу вакансию психолога. Мин психолог булып эшләр идем. Әле күптән түгел генә теркәлдем. Шуңа тәкъдимнәр юк. Я пришел в центр занятости. Мин җәйгелеккә эш эзлим. Өйдә утырасым килми. Мәшгульлек үзәгендә 28 белгечлек буенча һөнәрдә алырга мөмкин. Моның өчен эшсез булырга кирәк. Аларга стипендия түләнә. Һәм сүз уңайыннан. Мәшгульлек үзәге Чираттагы ярминкәне 9 июньдә үткәрә. Ул иртәнге 10-да КамАЗ мәдәният йортында узачак. Фәрида Сабирҗанова, Елена Камалова, Ленар Солтанов. Яңалыклар. Тагын бер балага җәйге каникулны хастаханәдә үткәрергә туры киләчәк. Бүген иртәнге сагат 8 тирәсендә 15-нче мәктәп янында 2-нче сыйныф укучысын машина бәрдерде. Руль артында хатын кыз була. Аның сүзләренә караганда, малай парковкага куелган машиналар артыннан кинәт килеп чыга. Ул аркасы белән килеп бәрелә. Машина капотына егыла. Хәзер бала хастаханәдә, аның умыртка баганасына зыян килгән. Комплекста яшәүчеләр сүзләренә караганда, бу беренче генә очрак түгел. 30-да 17 йорты янында машиналар күп йөри торган урында җәяүле кичүе юк. Балалар турында кисәтеп куелган юл билгесе дә бер якта гына. Зур булып үскән куаклар да күз күремен киметә. Өстәвенә янәшәдә мәктәп булуга да карамастан, машина йөртүчеләр тизлек режимын сакламый. Бу беренче тапкыр түгел. Бер полицейский куймыйлар. Бер җирдә юк, ни тигендә, ни монда юк. Эшләр бөтен машиналар нитеп. Чаллыдагы банк бүлекчеләренең берсенә һөҗүм итүчене тоткарладылар. Әлеге хәл быел 12 мартта булган иде. Кассирга травматик пистолет белән янап ир-ат акча таләп итә. Нәтиҗәдә 1 миллион сумнан артык акча һәм 7500 тирәсе доллар алып чыгып китә. Берничә сәгатьтән соң әлеге һөҗүм итүче кешенең Казаннан булырга мөмкин икәнлеге ачыкланды. 29 яшьлек бу ир-ат тормыш иптәше белән бергә соңгы елларда Чаллыда фатирда торган. Даими эш урыны булмаган. Ир-ат үз гаебен тулысынча таныды. Сүзләренә караганда, ул бу адымга кредитларын түли алмаганлыктан барган. Полицейские выяснили, что сразу... Хукук сакчылары гаепләнүченең ламбарттан элек салган әйберләрен алып Уфага китүен ачыклады. Аннары ул Краснодар өлкәсенә юл ала, аны 1 июньдә тоткарлыйлар. Коюну сезоны ачык, пляжларда коткаручылар эшли. Узган ел Чаллыда 4 кеше суга батып үлгән иде. Аларның берсе бала. Быел фаҗигаларны булдырмас өчен Мәләкәс елгасы буенда да коткаручылар кизү тора. Чаллыда барлыгы 3 рәсми пляж. Алар Радуга санаториясе, Лесная сказка ял итү базасы һәм шәһәр пляжында урнашкан. Шулай ук 6 рәсми булмаган ял итү урыны да бар. Анда коюну куркыныч. Коткаручылар фикеренчә, фаҗигалар нигездә кешеләрнең җавапсызлыгы һәм ваемсызлыгы нәтиҗәсендә килеп чыга.
Причинами гибели людей является Кешеләрнең үлеменә китерүче сәбәпләр тиешсез урыннарда кыюну, алкоголь кулланган килеш суга керү, балык тоткан вакытта куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү. КамАЗдагы цехларда һаваның чисталыгы өчен борчылалар. Бигрәк тә тимер кую заводында әлеге проблема актуаль. Һәр пресс янында һава чистарту системасы эшли. Әмма әлеге җайланманың нәтиҗәлелеге ел саен кими бара. 2 ел элек заводта әлеге системаны яңарту өстендә эшли башладылар. Беренче нәтиҗәләр үзен озак көттермәгән. Тимер кыю заводында металл эритү һава пычрануга китерүче төп сәбәп чүкеч белән суккан сайын кайнар тимер кыйпылчыклары һәм тузан тарала. Хәзер тимер вагон яңаша җыялар. Она у нас откидная, поворотная, то есть вот эта часть, даже я, женщина, могу брать вот это вот, пожалуйста, легко и все просто. Мондый система тимер вакларынан тиз арынырга мөмкинлек бирә, җиһазлар ремонтлаганда да комачауламый. Вентиляторларның егәрлеге, җилләтү турбаларының диаметры, җилләтү зонтының үлчәме арткан. Элеккеге система җайлы урынга куелмаганга һәм һава үткәргечләрнең вак булуы аркасында нәтиҗәсез эшләгән. Һава үткәргечләр графитлы май һәм тимер касмагы белән тыгылган. Пылесадочная камера раньше, когда забивалась на входе, отверстие, туда меньше попадало. Сейчас открываешь, там полные окалины. Значит, результат есть. Проект 2014 елдан бирле гамәлгә ашырыла. КамАЗ заводы экологлары даими тикшерүләр үткәрә. Вентиляция һәм газ чистарту системаларын яңарту эше ахырга кадәр төгәлләнмәсә дә, инде бүгеннән үк яхшы нәтиҗәләр бирә. Раньше, допустим, пылеосадочные камеры по нормативу очищали атмосферный воздух от взвешенных веществ на 45%, то сейчас это достигается уже на 10% больше идет очистка, то есть на уровне 55%. Завод кысаларында вентиляция системасын яңарту 2020 елга кадәр дәвам итәчәк. Бу зур чыгымнар һәм күп вакыт сорый торган эш. КамАЗ киләчәктә дә әйләнә-тирәгә зыян салуны киметү өстендә эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Яңалыклар. Чәчәкләр фестиваленең символы быел лотос булачак. 2016 ел су саклау зоналары елы дип игълан ителгәнлектән, бәйрәм символы итеп нәкъ менә су чәчәге сайланды. Фестиваль гадәттәгечә август ахырында Азатлык мәйданында оештырыла. Әмма быел биредә чәчәк композицияләре белән хозурланып булмаячак. Аларны парк һәм скверларга урнаштырачаклар. Җиңүчеләрне билгеләү өчен жюри әгъзаларына чәчәкләрдән ясалган матурлыкны урыннарга барып карарга туры киләчәк. Композиция должна гармонично вписываться. Әлеге композиция әйләнә-тирәдәге ландшафтка килешеп торырга тиеш. Композициядә су объекты булу мәҗбүри. Мәйданы 100 квадрат метрдан ким булмаска тиеш. 9 июньдә картлар йортында да сабан туе узачак. Аны яшь эшмәкәрләр ассоциациясе оештыра. Чара иртәнге сәгать 10-да башлана. Оештыручылар битараф булмаган эшмәкәрләрне әлеге бәйрәмгә чакыра. Өлкәннәр шәһәрдәшләрдән татлы күчтәнәчләр көтә. Ярдәм итәргә теләгән, әмма сабан туена килә алмаганнар бүләкләрен заман яшьләр үзәгенә китерә ала. Ураза аенда һәр кич сайын мәчетләрдә тәравих намазлары укыла, ифтар ашлары оештырыла. Тәравих кояш баткач, ястү намазыннан соң укыла. Ир-атларга әлеге намазны җәмәгатьчелек белән бергә мәчетләрдә укырга киңәш ителә. Кичә кич Сөембикә мәчетендә дә тәравих намазын укыдылар. Биргә 50-гә якын мөселман килде. Шәһәрдәшләргә кичке намаздан кайту уңайлы булсын өчен трамвайлар һәм автобусларның эш графигы да озынайтылды. Рамазан айында менә уразаларга кердек, әйбәт кенә. Ураза тоту менә кешегә Аллаһу Тәгаләдән менә елына бер мәртәбә бер ай ураза тоту чистарыну. Ул кешегә менә һәрбер кешегә дә кирәк чистарыну. Вот шуның өчен әле Аллаһу Тәгалә безгә шул чистарынган өчен әйбит. Тагын безгә саваплар бирә. Кардәшләр yaxşı yerler, tələb edirlər, məktəbimizdə namaz sayın kişi küp yıla, inşallah Allah'a şükür, barısı da əbəd bulsun, inşallah Allah Teala okuyan namazlarımızı, tutkan urazalarımızı kabullardan kılsın. Her bir şahımızga iman baylı, tövbe tevfik, mikroş, şefkatte bulup, əməlbette bulurga, özünün rəhmətini yaşayapım nasip et. Иртәгә Рамазан айының 2нче көне сәхәр ашау төнге 12 сәгать 47 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 11 минутта. Бүген ифтар вакыты шулай ук 20 сәгать 11 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын.
Күңел радиосы уфыклары киңәя. Шушы көннәрдә ул Буа шәһәрендә 102.3 FM дулкыннарында сөйли башлады. Шәһәребезнең беренче татар радиосын Биектау, Балтач, Саба, Балык бистәсе һәм Мамадышта да тыңлыйлар. Яңалыклар моның белән генә шикләнми. Күңел радиосында бүген премьера. Бүген Гөлназда кунакта тапшыруының тәүге чыгарылышы. Барысы турында тулырак алдагы сюжетыбызда. Түгел икән. Яңадан башлап, бүтән төрле бар башлап. Бу ниндидер конфликтлы ситуацияларда, әйе. Гөлназда кунакта тапшыруын танылган эстрада җырчысы шәһәрдәшебез Гөлназ Сираева алып бара. Ул эфирга атнага бер тапкыр сишәмбе көннәрендә чыгар дип көтелә. Тапшыруның максаты халыкны кызыксындырган, танылган, күренекле кешеләрне башка яктан күрсәтү, эчке дөньялары белән таныштыру, гаилә серләре белән уртаклашу. Бүгенге кунак Пак Инвест оешмасы җитәкчесе Рәис Гыймадиев. Эш буенча менә Пакта яңадан кайттым, мен бит инде киткән идем пенсияга. Үзебезнең Пак исән, әлхал мактана торган түгел, ләкин менә эшләргә тотындык яңадан, күптән көтелгән анага бастуда. Ничәнче мак? Икенче. Аралары бик күп булды. Шуңа күрә зак кеттек. Гөлназда кунакта тапшыруының алып баручысы шәһәрдәшләребезгә яхшы таныш. Гадәттә интервьюга мине чакырайдылар һәм сорауларга мин җавап биреп утыра идем. Ә монда киресенчә. Мин кунакка чакырам һәм инде үзем сорау бирәм. Әңгәмәдәш миңа җавап бирә. Бу инде башкачарак дип әйтер идем. Бу минем өчен пока әле авыр. Алга таба да Күңел радиосында авыл онлайн, җитәкчегә соравым бар. Күңелле димләү кебек яңа тапшырулар эфирга чыгачак. Күңел яңа тавышлар эзли, алып баручыларга кастинг игълан итә. Безнең бу кастингта һәркем катнаша ала, 18 яше тулганнар килә ала. Жюри әгъзалары арасында Алмаз Миргаязов, ул Татмедиа Ошак акционерлык җәмгыятенең радио буенча җитәкчесе. Шулай ук Ойрат Ильясов киләчәк, ул танылган алып баручы. Күңел радиосы кастингында катнашырга теләк белдерүче егет һәм кызларны тирә-як район һәм авыллардан да көтеп калалар. Кастингта катнашу өчен Күңел радиосының ВКонтакте рәсми төркемендә теркәлергә һәм махсус пост астында үзең турында мәгълүмат калдырырга кирәк. Кастинг 10 июньдә иртәнге 10-нан башланачак. Илсия Валиуллина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шәһәр яңалыклары белән ТВ-чылны.ру сайтында һәм ВКонтакте челтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.